Җәйге болыннарда тузганак бураны, Күңелнең давылын кузгата торганы. Мәхәббәт шешә, җаныма көчешә. Ялкынлы сөюдән, сөюдән ни булыр киләчәк? Яндырган да көйдергән, сөймә җирдән сөйдергән синең каршың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Яндырган да көйдергән, сөймә җирдән сөйдергән синең каршың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Исәнмесез, бәйрәм белән! Тәрәзәдән карыйм, Җәвит тора, шатлыгын асылган 100 грамм. Хыялларым белән мин дә бүген Җәвит төсле була алам. Ап-ак карга батып, дөнья йөген тартып, Зөлфиякәй килә, күр әле. Син Җәвитем минем, Яңа ел кичендә чәчкә тотга мине төр әле. Ап-ак карга батып, дөнья йөген тартып, Зөлфиякәй килә, күр әле. Син Җәвитем минем, Яңа ел кичендә чәчкә тотга мине төр әле. Hey! Исәнмесез? Исәнме, Җәвит абый. Мин әйтәм, капка төбенә артистлар килеп концерт куялар микән дип шаккатып ишетеп әллә каян йөгереп килдем. Бу бит теге авыл көненә әзерләнәбез, Җәвит Авыл абый. көненә. Авыл көненә әзерләнәбез. Хәзер артистлар биниһая кыйба сорыйлар. Мине генә чакырдылар да, Алсу, әйдә үзең генә бөтен кеше булып җырла да, акчасын сиңа бер тапкыр гына түләрбез дип әйттеләр. Шуңа күрә менә репетиция ясап басып торам әле. Сине концерттан алып баручы кирәкмиме соң? Алып баручылар бүген күп бит инде, Җәвит абый. Алып кайтучылар. Юкмы? Бергә кайтырбыз, Ярар. бергә барырбыз. Ай, җәмәгать, Алсу Фаракшина! Эх, Алсу! Ярар. Син шулай акча эшләп үзең генә баеп беттең инде, димме? Әйе, Әмма Аллаһ. ләкин капка төбендә бит без икәү генә нәрсә эшләрбез икән инде? Нәрсә турында гына сөйләшербез икән инде? Чакырыйк әле. Теге түбән оч артистлар анда җыелышканнар, име? Алар бик күп бүген, бик күп. Үпкәләрләр, Алып безнең тавышны баручылар да ишеткән бар. алар болай киләләр. Шуңа күрә чакырыйк әле. Ана, килә Нияз Сафиуллин. Опа. Уста гармунчы, виртуоз гармунчыларның берсе. Эх! Эх, дусларым, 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 дус ишләрем. Эх, дусларым, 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 дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Хәл. Аллаһка шөкер. Яз дустым. Безнең җырлаганны ишеттеңме син? Ишеттем, Алсуның ата. бер үзенә бер үзе концерт куя. Әйе. Рәхәтләнә җырлый җырлый. Молодец. Куанып үз тавышына үзе сокланып. Әле мин ерактан, мин әйтәм, Зөлфия дә килде микән әллә капка төбенә? Мин дә ишеттем. Әй, мин аны беләм бит инде, кая киткән, командировкада иде бит. Кемнәр бар тегендә? Ә? Чакырыйк әле. Ах, җәмәгать! Ах! Тарала башлады. Җәвит абый, Нихәл, чыкмас борын тарала башлады. Нихәл, ничава, запчас табып була сиңа, ул менә миңа запчас юк. Талантлы артист, пародия остасы, юморист, алып баручы җәмәгать. Но иң яхшысы, иң кирәклесе, әйтә торган сүз, шәп кеше. Таһир Гайнуллин. Ай, рәхмәт, Җәвит абый. Алсу Ниха. Әйбәт. Нәсихал. Тарала гына бу. Менә Алып кына куйык мәллә без бу. Расход күп булачак бүген. Талантлы артист, шәп җырчы, шәп кеше, юморист Рәсим Фасыйхов! Гитарада уйный бер егет, сайлап кына моңлы көйләрне. Кем өчен уйный ул өздереп, кемдер тибә аның йөрәге. Уйный егет, уйлый, моңлана, сагышларын шулай тарата. Эх, син егет, булма кыюсыз, эй, кызлар кыюларны ярата. Афәрин! Сразу Хәерле кич. Хәерле кич. Әле болай гитарада уйнап, шушылай итеп бөтен авылга ишетелер итеп җырлаган кеше юк иде. Гитараларын алып киләләр иде, уйнамыйча кайтып китәләр иде. Я ул Алар бит инде- настройный булмый. Алар бит инде фонограммага җырлый. Шулайдыр шул. Белгән юк бит инде. Шуңа күрә. Ай, Рәсим Фасыйхов. Ах, җәмәгать. Әле монда берсеннән берсе уңган, берсеннән берсе. Ах, ну. Илдар Ямалиев! Хәерле кичме, хәерле көнме, исәнмесез, саумысыз? Хәерле иртә дисәң? Хәерле иртә барыгызга. Илдар Ямалиев бу егетне танымаган кеше юк, җәмәгать. Бу иң оста име, менә кыска, бөтен темага туры китереп яза торган такмаклар остасы. О, валла. Әйме? Үзе җырлар яза, үзе шагыйрь, үзе гармунчы, үзе оста алып баручы, юмор остасы, пародия остасы. Менә Ходай Тәгалә биреп тә караган бу кешегә талантны, хәтта көнләшеп басып торам. Зур рәхмәт, Җәвит абый. Рәхмәт, кая утырасың килә? Менә Алсу янына барып утырсам, каршы булмасагыз. Юк, каршы түгел. Теге кадакка утырма тегендә. Әзерләп куясы калган кадак. Ах, тагы бер шәп артист. Тагы бер шәп артист. Раил Рамазанов. Ах, килгән. Ой. Кыланып та карый инде. Кыланып та карый, Раил. Нишлим икән дим, Җәвит абый. Ничә җегет чыкты име? Әле берсенең башына килмәде Алсуны биергә чакырып, рәхәтләнеп селкетеп алырга. Әле мин Алсуга такмак та алып килдем. Ни ди? Әйдә әле. Хә түгел инде. Әле түгелме? Хә түгел. Ярар. Так, урының кая? Раил Рамазанов. Шәп тамада, алып баручы, сценарийлар авторы. Җәмә әйбәт кеше, монда бөтен сүз әйбәт кеше. Монда бер генә начар кеше бар, мин генә. Менә бу җегетне, име? Аулак монда буламы? Аулак. Нахал! Нахал! Җәвит абый. Нихал! Безне кушаганлык кал, безне түгел ул. Таныштырырга да өлгермәдем. Син таныштырып кит инде, а то мине. Җәвит абый. Югары очта булсагыз да име? Әйе. Җил 20 сәгать тизлек белән искәнгә күрә югары очка алып менеп җиткерде, очып менеп җиттем. Сезнең җырлаганыгыз әллә кая ишетелеп тора. Мин инде минем кебек шәп җегетләр туа ул Кукмарада, җырлый белән, бии белән, җитмәсә шәп тамада. Кигән киемемә карап анализ ясыйсызмы? Кукмара табасында кызган бәрәңге ашыйсызмы? Кукмараның күлләрендә пар аккошлар йөзәдер. Сезнең алда басып торам мин Рамил Гозәир. Рамил Гозәиров! Рәхмәт. Җәвит абый, синең малайга ошаган бу малай. Төсләр туры килми, ак бит мин. Сез барыгыз да миңа ошаган. Менә, менә, Рәсим, менә башлы кеше. Әйме? Туган ягына да, Кукмара табасына да, үзенә дә реклама ясап алды. Зато бушка. Гомердә бәрәңге ашаганга ошамагансың. Җил теге яктан искән, бу якка китереп ташлаган. Бәрәңгене утыртырга кайтып булмый бит. Теге берәү әйтә икән бит. Нык ябыгасы килә, нык ябыгасы килә ди. Диетага утыр, диетага утырма. Ана бер гектар бәрәңге утырт. Ута, ал, шүбен ута. Син көзгә бәрәңге алгач, хәтта көрәк сабының артына да каша аласың дип, беркем дә күрми дип әйтә теге. Җәвит абый, сезнең якта бәрәңгене ничек утырталар, системасы ничегрәк? Бездәме? Менә Зөлфия казый, мин утыртам. Мин салып барам болай гына. Ә сездә ничек утырталар? Юк, бездә генә теге яз көне май аенда утырталар да, сразу бер-ике атнадан казып алалар уже. Юк, рәсемнәрдә 1 майда утырттылар да 9-да алдылар уже. Бездә хәтта яздан утырталар, көз көне калдыралар, яз көне утыртасы булмый, тагын көзгә шул ук кала. Запас ни белән инде? Ай, запас ни белән. Шуңа күрә, ай, егетләр, бәрәңге дигәннән бит ул, бәрәңге бит ул. Йодрык кадерле, йомры гәүдәле, ак тәнле, бигрәк тәмле бәрәңге. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, туганнар, алып баручылар, уста җырчылар, пародия осталары, монда музыкантлар, монда сез барыгыз да менә талант ияләре, мин сезнең белән горурланам, чөнки сез татар эстрадасының киләчәге. Шуңа күрә мин сезнең алда югалып та калырмын. Шуңа күрә югалмаска була. Мин инде сезнең сүзле күбрәк, бәзәкләрегезне күбрәк тыңларга тырышырмын. Чыннан да тамашачылар да сездән инде шундый яңа-яңа бәзәкләр көтәләр, шулай бит, ә? Шуңа күрә башлыйк әле. Сез бәрәңге дип сөйли башлаганнан теге бакча эшләре, ни, авыл тормышы искә төште дә. Шулай бер кияү егет авылда әби бабай диләр инде бездә, сезнең якта ничек әйтәләр менә? Бездә шулай. Бездә ялагайланмыйлар, әби бабай дип. Әби бабай бит инде. Кияү ята икән өйдә теге телефон карап интернетта, шуннан әбисе әйтә икән, кияү болай иттереп ятмыйлар бит инде өйдә. Бар инде чыгып әзрәк кишерләргә, кыярларга су сибәргә кирәк ди. Шуннан кияү әйтә, соң әби, син нәрсә сөйләгәнеңне аңлыйсыңмы соң, анда бит коеп яңгыр ява дип. Соң шуннан нәрсә? Плащ киеп сип дип әйткән. Әгәр дә теща име кияүенә улым дип эндәшә икән, димәк, бәрәңге утыртыр вакыт җиткән. Шулай бит, алар югалыйлар бит шуңа күрә. Теге берәү әйтә икән, сорый икән дә дусына, син шуның кәефең юк. Нишләп кәефең юк синең? Җил булды. Җил булды. Бөтен утырткан кишер чөгендерерлыкларын күрше бакчасына кертеп сипте, шуның шытканын көтеп утырам инде, шуңа кәефем юк дип әйтә ди. Шуңа күрә, җәмәгать, Раил. Нәрсә сөйлим икән инде? Каян белим инде? Сөйлә сүзләр күп. Нәрсә язып килдең соң инде? Берәй-бер язмадым. Мин бит инде үзем балык бистәсе егете. Килкеград. Әйе, Килкеград. Күренеп тора инде, ашаган кеше, ашаган кеше. Әйе, Аллага шөкер, балык Мин аны ашыйбыз. башта танымадым, мин әйтәм, нинди колхоз председателе басып тора икән. Бөтен бюджетка без бит инде малай шулай эшкә килдек бит. Таһир, заманында син идең колхоз председателе. Булгандыр инде, Урынны бирергә кирәк. Юк, Раил, син әйт, костюм алырга синең акчаң булмаганга мин гаепле. Әйе, әйе. Әйдә, анекдот сөйлисеңме син бүген? Теге мин үзем балык бистәсеннән булгач, безнең инде анда гимназия бар, ул мәктәптә инде үзем дә укыдым. Хәзер менә үземнең энем Илназ укый һәм күрше егете Илшат укый. Хәзер укытучы кергәндә инде күрше егете Илшаттан сорый икән, менә Илшат энем әйтә әле, үскәч синең кем буласың килә дип әйтә. Илшат сикереп торган да, апа, минем бай кеше буласым килә. Үземә 5-6 квартира аласым килә, 7 коттедж төзисем килә, 8 иномарка машина аласым килә. Ну, менә бай кеше буласым килә дип әйтә ди. Булачак хатынымны бай һәм бәхетле итәсем килә. Ай саен аны Төркиягә, Дубайга, Таиландка путевка алып бирәсем килә. Ел саен аңа 999 меңлек норковый шуба алып бирәсем килә. Хатынымны бәхетле һәм бай итәсем килә ди 7 яшьлек күрше егете Илшат. Хәзер инде укытучы сокланган, Илшат хыялларын чынга ашсын. Хәзер минем энем Илназ йоклап ята икән. Мин үзем дә йокларга яраттым инде мәктәптә. Һә, укытучы. Шуңа күрә тазарып беткән. Ярар инде, булды һаман. Хәзер шуннан соң Илназ ягына килгәндә укытучы, менә тыңлыйсыңмы син, юкмы? Тыңлыйм инде, тыңлыйм. Тыңламасаң кайтып кит. Менә Илназ энем әйтә әле, синең үскәч кем буласың килә дип әйтә ди укытучы. Илназ сикереп торган да, апа, минем үскәч Илшатның хатыны буласым килә дип әйтә. Молодец. Бу минем өчен дә сөйләү булды ахыры инде. Утыр икеле. Җәвит абый, син мине бигрәк теге. Җылы якка китте, теге ялгый, бай ни дигәч теге куянны бит урманда участковый итеп куйганнар. Кемгә барып бәйләнергә белми икән. Менә тегене төлке килә икән, төлкене эләктереп алган да, киләм дә. Кая барасың? Шунда барам. Каян бу синең өстендә шуба? Үземнеке. Юк, юк, үзеңнеке түгел. Син моны урлагансың, төрмәгә утыртып куйган. Төлке төрмәдә утыра икән. 2 көннән 40 казы төрмәгә утыртып куйган. Моны кырда кертеп тотканнар камерага. Төлке сорый икән кыр казыннан. Нәрсә булды? Син нишләп монда? Куян участковый бәйләнде. Ул япты. Нәрсә өчен? Нишләп син ел саен на какие шиши һәрвакыт җылы якка очасың дип әйтә ди. Тоже теге миллионер булгандыр ире, шуңа күрә шулай. Таһир, әйдә әле брат. Әстәгъфирулла, сразу төрмәдән башладыгыз. Илләрдә тыныч түгел бит әле, җәмәгать. Төрмә дигәннән та миңа да шулай ни шундыйрак анекдот сөйлисе була. Ачуланмасагыз, хәзер җәмәгать ике чыпчык очып бара икән. Хәзер инде мотоциклист тегендә каскларын кигән, оча инде малай тегендә. Оча ике чыпчык болай, болай тегендә вираж күтәртеп, шалтыр-шалтыр килгәннәр дә теге мотоциклистның каскасына килеп бәрелгәннәр дә, икесе шәлпәрәмә килгәннәр, теге мотоциклист күреп алганда инде бу ике чыпчыкның берсен берсе нокаут, бусын алып тормый, эй, җаны иясе бит инде, моны ничек булса да терелтергә кирәк. Ну, алып кайтып, тиз генә генә моны хәер өлкәгә салган да, алып кайткан да өенә читлекне ачкан да, попугай читлеген алган да, ачып тегене попугайны тотып ыргыткан, бәр үлә торган әйбер түгел бу. Балалар күп үтереп карадылар. Ну, менә моны ничек булса да терелтергә дип, тиз генә матур итеп су биргән, тегенгә азык туда суда биргән дә инде кара яулык белән каплап куйган, хәзер төн җиткән, хәзер теге аңына килеп, теге чыпчык уянып киткән дә, батып тәпи белән төртә икән читлек, буягы белән төртә икән читлек. Анаңны сатты теге мотоциклистны. Төрткәнем мин утыртканнар икән дип әйтәм. Менә хайваннар дөньясына кереп киттек, әйме, соңгы мәзәкләр белән. Теге Шуннан башланды. Агач ботагында бер карга утыра икән. Аста куян бара. Карга, нишләп утырасың анда? Дип сорый. Ә карга әйтә, менә гайбәт сатып утырам әле, ди. Шуннан куян әйтә, ничек буласың ул гайбәт сату, ди. Кил әйдә, мен аңларсың, ди. Шуннан куян менең янына менеп утыра, болар утыралар, утыралар икәү. Шуннан төлке бара икән, төлке бара. Эй, куян, карга, нишләп утырасыз анда, дип сорый икән. Менә гайбәт сатып утырабыз әле. Ничек буласың ул? Әйдә мен, өйрәтербез, диләр. Шуннан өчәүләп утыралар, аю бара икән. Аю килә. Эй, куян, төлке, карга, нишләп утырасыз? Менә гайбәт сатып утырабыз. Ничек була ул? Әйдә мен аңлатабыз, диләр. Шуннан менеп утыралар, дүртәүләп утыралар болар гайбәт сатып. Бер мәлне ботак шартлап сына да, бөтен хайваннар аска төшеп китә, карга очып бара икән. Шулай була ул, күбрәк гайбәт сатып утырсаң. Моннан киттек, Равил. Хайваннар дигәннән, мин дә шул хайваннар. Кушып җибәрим инде. Юк, син безгә карап хайваннар димә. Юк, юк. Мин нормальный хайваннар турында сөйлим. Ан не нормальный кайсы була соң? Белмим. Ат урман аша чабып бара, шуның каршына бүре килеп чыга бит. Аһа, бүре әйтә, ниһаять минем дә авыз тутырып ит ашар чакларым бар икән дип әйтә ди. Тукта, постой, подожди. Ну-ка, ха, ат, ашыкма әле син, бүре дус, кара әле минем дагалардагы язуларны укып кына кара әле ди. Бүре тегендә дагадагы язуларны укырга дип иелүе була, ат кушаяклап тибә дә каша. Ярты сәгатьтән соң бүре аңына килеп уянып китсә, ни пычагыма кирәк булды инде миңа аның дагасындагы язулар, укый белсәм бер хәл дип әйтә ди. Юк. Бу тема хайваннар. Сезгә әйтмим. Сезнең бу мәзәге шул. Әйдә, берегез теманы үзгәртеп җибәрегез әле. Җавит абый, менә анекдот дигәндә бит инде бала бөтенесе тормыштан килә бит инде. Болар болар теге Николай Заразовның тапшыруын карап үскән кешеләр булгач, мин аның хайван телендә сөйләшмим бит инде. Борынгы кеше. Добрый вечер, уважаемые друзья. Юк, минем андый мондый теге хайваннар турында ни белгәнем юк, ләкин тормышта үзем белән очраган бер күңелле генә хәл булып алды. Әйдә әле. Хәзер миңа тавыш яздыру студиясенә килде Резеда Шәрәфиева. Бик килбәтсез, ачулам. Мин аны ишеткән идем. Бик шәп булды. Рәсим, Шуннан мин аны килеп, ишеттем, ишеттеңме көлеп үк син? яздым. Я, ана теге шундый кызык булды. Хәр миңа килде бит инде. Рәсим, әйдә, менә шундый җыр бар. Шул җырга аранжировка эшлик синең белән бит. Ярар, Резеда апа, мин эшлибез, нитерсең тегеләй болай. Обычно бит инде теге аранжировщикларга җиңел бит инде берәр хотя бер куплет кушымта булса, теге җырлап чыгасың да, теге русча әйтмешли рыба дип, теге демка вариант диләр бит инде. Шунда җырлап чыгасың да, шул тавыш кырыенда музыканың уен коралларын уже өстәп аранжировканы эшләп бетерәсең. Хәр Резеда апага чакыр, Резеда апа әйтәм, килегез әле, пожалуйста, хотя бы берәр куплет булса җырлап китегез, әйтәм. Бу килми дә килми, әйтәм, әй, арам, әйтәм, керим әле үзем студия бүлмәсенә кердем дә хәр, шул Резеда апа кебек сагындырам авылымның назы, челтерәп аккан чишмә сулары. Дип җырлап чыктым инде хәр. Юк. Хәр, ярар, җырлап чыктым, менә полностью теге өч куплетны җырлап чыктым инде хәр, кая барып инде, кызык өчен үзем дә кызып киттем хәр. Хәр, моны Резеда апага җибәрдем. Бигер шәп булган, карале әйбәт. Шәп, шәп булган әйбәт. Мәйтә, яра, яра, шәп, яхшы, яхшы. Ха, үзе килде. Бер атнадан соң үзе килде, тавышын яздырды хәр. Хәзер инде рәхмәткә шушы җырның сүзләренең авторының иҗат кичәсе булган хәр. Тавыш операторына хәр Резеда апа инде теге илтеп биргән, анда съемка вакыты бит, съемкада бит теге. Теге инде вариантны бирә, плюсны бирәләр бит, шулай бит съемка вакытында. Хәр теге куйга чыктым, җырлыйм, бик тавыш бигрәк шундый йомшак чыга, ди, чишмә сулары кебек, ди. Тегеннән шагыйрь теге җылаплар килде, Резеда, синең тавышыгыз минем җыр белән тагын да яшәреп киткән. Бу теге мине вариантны куйган булган. Резеда апа, Резеда апаны концертта сөйләде, бер концертта без килеп яздык. Сәхнә артында Резеда апа әйтә, чыктым ди. Мин җырламыйм бит ди, минем тавыш бармый анда ди. Ә кереп китеп булмый бит инде. Шулай булды шул менә. Менә андый алыштыручылар булу түк әйбәт бит. Вакыт юк студиягә барырга инде. Чабабыз, йөгерәбез. Менә Аллага шөкер. Шулай булды. Аранжировка ясаганда минем тавыш белән дә бер нәрсә ясап бирсең, яме. Обязательно. Җәмәгать, бу бәхет инде теге хайваннар дигәннән бит нистәли шул. Теге арыслан белән ни бит, арыслан чокырга төшкән дә, тегендә тирән чокыр чыга алмый икән. Агач ботагында маймыл утыра икән. Маймыл теге, "Ә, эләктеңме? Ә, менә шул кирәк сиңа. Хәзер синең ышкурыңны сыдырып алып, хәзер идәнгә җыеп тапыйлар, хәзер синең итеңне ашыйлар. Менә шул кирәк сиңа" дип бер заман ботак сынып та төшкән. Маймыл теге арыслан кырына барып та төшкән. Әһә, эләктеңме? Юк, юк, мин гафу үтенергә генә төштем. Шуны тоже интерес күңелгә нәрсә, хәр без Әстерханга Сабан туйга чыктык та хәр. Салават абый, Зәки инде, Айдар Фәйзрахмановлар. Хәр басып торабыз, шуннан инде Салават абый бит инде үзе янында җыя кешеләрне, һаман анекдотлар сөйли, нәрсә, менә баттырым да, баттырым, баттырым, баттырым сөйли ди. Шуннан Айдар абый тоже разговорга кереп китәсе килә. Хе-хе, нәрсә Салават үзенең тышсыз анекдотларны сөйлисеңме теге? Нәрсә дип понял, мин шаярам гына. Буга хәле. Кызык хәлләр булды инде, җәмәгать, мин дә сөйләп китим әле. Менә бик күп шәхесләр белән... Трудовая книжканы бирделәрме сиңа Салаваттан? Бирделәр, Алланың биргәнә шөкер. 16 ел дәверендә Салават Закич белән эшләдем бит инде, бик зур рәхмәт. Бик күп шәхесләр белән эшләргә туры килде минем. Менә бу шәхесләр дигәннән Илһам абый Шакиров, Әлфия апа Авзалова, Хәмдүнә апа Тимергалиева, бик күп шәхесләр белән урыннары оҗмахта булсын инде. Безгә рәнҗеп ятмасыннар. Шул Себер якларында йөрибез инде. Әлфия апа безнең белән. Менә элек-электән калган микән инде элеккеге артистлар җәмәгать безнең шикелле теге стильный, матур, туда-суда киенеп йөрмәгәннәр бит инде алар, ибә. Нәрсә бар, шуны кигәннәр. Менә авылдан авылга бит инде концерт куеп йөргәннәр, бездәге шикелле теге иномарка машиналарда килеп басуга тегендә аппарат-маппаратлар юк. Аха, хәзер без инде Себергә Надымга барабыз, бик Сургут, Нижегородск якларында йөрибез. Аха, ха, Әлфия апа минем урынны бирдек инде. Алда йөри бу автобуста. Мин ул урында йөри дим. Әлфия апа булмаган вакытта мин анда күчеп утырам. Аха, хәзер ике яклап балык саталар монда. Бер пятачокка точкага туктадык та. Хәзер Әлфия апа жүреп күрсәтәсе килә моны. Жүреп күрсәтергә ярыйдыр бит инде, димә. Инде Әлфия апа ике яклап балык, монда машиналар чыр-быр үтәләр дә китәләр. Әлфия апа бит инде матур гына киенгән. Былай-былай йөриләр, тегендә машиналар килеп туктадылар да инде. Бу Әлфия апа былай итеп тора инде тегендә, былай итеп тора, былай итеп тора. Бер машинадан төште дә без җыелышып карап торабыз, берәү килде дә, "Почем рыба, баба?" ди тегенгә. Өнәне сатыйм, мин сиңа кибетче түгел ич ди тегендә. Менә Әлфия апа мәрхүмә болай да ни бит инде ул, теге юморлы кеше. Ну, әйтсә әйтәдер инде, конечно, молодец. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, яратсам да дисең өзелеп, назлы сүзләремнән, күзләремнән тормый микән нисең сизелеп. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, өзгәләнми дисең, үзәгең, үзем генә беләм, үзәгемнең өзелмичә ничек түзгәнен. Яратмыйсың дисең, Яратмыйсың, аңламыйсың дисең җанымны. Гафу ит син минем, яратсам да, яратмыйм дип әйткән чагымны. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, өзгәләнми дисең үзәгең. Үзем генә беләм үзәгемнең өзелмичә ничек түзгәнен. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, өзгәләнми дисең үзәгең. Үзем генә беләм үзәгемнең өзелмичә ничек түзгәнен. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, яратсам да дисәң өзелеп, назлы сүзләремнән, күзләремнән тормыйм микән ни соң сизелеп. Яратмыйсың дисең, яратмыйсың, өзгәләнми дисең үзәгең. Үзем генә беләм үзәгемнең өзелмичә ничек түзгәнен. Бер күрүдә гашыйк булдым, бер күрүдә яраттым. Мине генә, мине генә син үзеңә караттың. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Оп! Давай, давай! Килгән саен киләселәр, күргән саен күрәсе. Килә сиңа, килә сиңа, бәгырькәем диясе. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Оп! Давай, давай! Артык кыланма! Минем янда урыныңны беркем дә ала алмас. Син бит бәгърем берәү генә, ятларга берүк калма. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туя алмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Эреп китәм кебек мин. Оп! Молодцы! Бу сандык эчендә бик кирәкле һәм һәр өйдә дә була торган әйбер. Ул үзенең яшәгән урынын бик ярата. Күчереп йөрткәнне яратмый. Ну, менә шушы әйбер, менә үзе торган җирен бик ярата. Бик игелекле. Аңа яхшы мөнәсәбәттә булсаң, әйме? Ул да сиңа яхшы мөнәсәбәттә. Хәтта безне кайсы бер вакытта саклый да, яклый да, өйрәтә дә. Хәтта безне йокыдан да уята. Будильник сәгать. Сәгать. Будильник, будильник дигәннән берәү әйтә икән бит. 40 яшьтән соң будильник куюның кирәге юк. Чөнки 40 яшькә чаклы булган проблемалар сине үзеннән үзе уятачак. Дөресе шул да. Тахир дөресме? Белмим әле, миңа быел гына тулалар. Мәсәлән, дип әйтим. Идән асларын бик ярата. Пси мәллә? Идән асты? Идән асларын бик ярата. Пси, пси. Мәче булырга может. Аны хәтта күргән кешеләр ак чәчле бабайга ошаталар. Йорт иясеме? Нәрсә диде? Йорт иясе. Үзем белән Домовой. Домовой, йорт иясе. Күргәнең бар Бар, бар, кечкенә вакытта 3 яшьтә менә шундый ак нигә ошаган. Шуңа күрә талантлы бит. Мин үзем дә шуңа күрә аппак теге аның кулына куркып калдым да шуңа. Чынлапмы? Чынлап күргән бар, Җәвит абый. Кем белә утырам, мин әйдә күчеп утырыйм. Туктатыгыз, тапшырыгыз, сөйләшегез. Менә училищедан кайткач мин яңа утырып, аяктан аша жаратып утырганы бар әле. Кит инде. Әйе, әйе. Исәнмесез дидеме? Кемнәрне чакырганбыз без? Син мине хәтерлә. Рәсим Фасихов дөрес йорт иясе. Белмәссең дигәнем. Ачмагыз инде, пожалуйста, аны. Не открывайте. Ящик Пандора бит бу, ящик. Җәвит абый Рәсимне генә шунда салыйк. Руслан, ачмагыз. Кайтканда ачырбыз әле. Рәсим килгән. Дустым килгән. Шушы була Рәсим. Аның төрлесе бар инде. Бу Шуның инде белән сөйләштеңме? Утырып йөрмиләр. Хәтта менә белмим сезнең якларда, безнең якта, менә фатирдан фатирга күчкән вакытта да, әгәр дә өй иясен, йорт иясен алмасаң, берәр каза килергә мөмкин. Ул өйдә торуның тынычлыгы бетә, я булмаса берәр нәрсә ватыла, име шуңа күрә безнең якта була инде. Ул Ә берәр ничек алалар йоласыдыр. сезнең якта? Сумка белән барып, иске менә торган йортыңа чыгып киткәндә, күченгән вакытта сумканы ачып куеп, безнең белән барасыңмы, монда каласыңмы дип әйтәләр. Һәм ул үзеннән үзе сәнән күрмисең, шунда кереп утыра, и сумканы алып өйгә алып кайталар. Менә шундый йоласы бар безнең якта. Сездә бармы? Бездә нәкъ шулай. Әй, шул син шуннан алып кайткансың да, шуны Мин калган. мин шуннан алып кайттылар. Юк, Рәсимне генә йөртәләр ишка күчкән саен. Яңа Барасыңмы син? Да. Юк, теге. Бармыйсыңмы? Я. Икотларга, икотларга чакыралар икән, гармун белән киләм дә китәм. Менә нәкъ шушы йорт иясе шикелле киләм дә китәм. Сандыкта аның нәрсә икәнен әйткән кеше бүләк алам дип өметләнеп утыра, ә җәза икәнен, чөнки Без шуңа Рәсим күрә беренче әйтмәдек, тапкыр белеп ул аны белми. Вакыт агымы бер дә туктамый. Ага да ага, бер мөмкин булса кире кайтырга. Бала чагыңа җилләр таратып улган комдай. Уза гомерең яңадан башлап әйләндер кабат. Син кым сәгатем, сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Син елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Син елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Ут йоткан җаның тынычлык эзли, тапмый ул урын, тәрәзә аша кул изи әле. Чакыра улым, балачак синең җылы хатирә. Назлы җаныңны яңа көн туа, дәшә уята. Шул ук сабыйны сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Сине елама, син моңайма, күңелдә син шул ук шук бала. Әгәр чакырса тормыш уйнарга, сиңа бары уйнарга кала. Рәсим Фасыйхов! Молодец! Афәрин! Рәсим Фасыйхов! Әле генә шикелле дип, ис китеп уйлап куям. Бөтенесен бергә үткән, ни арада үсеп җиткән. Без өч егет бер туган. Эх, хисләрем китми әле, булсалар да сынаулар. Беләм инде, беләм инде, бер дә ташламаслар мине. Бар бит әле туганнар. Шулай бит? Бергәләшеп үскәннәр без, сез булган әле ярый. Булды төрле чакларыбыз, кирәк булса якладыгыз. Энекәш белән абый. Эх, хисләрем китми әле, булсалар да сынаулар. Беләм инде, беләм инде, бер дә ташламаслар мине. Бар бит әле туганнар. Эх, хисләрем китми әле, булсалар да сынаулар. Беләм инде, беләм инде, бер дә ташламаслар мине. Бар бит әле туганнар. Шулаймы, туганнар? Әллә шулай булсын әле, яшик әйдә бер булып. Әти-әни яннарына күрешәсе килеп тора. Кайтып бергә җыелып. Эх, хисләрем китми әле, булсалар да сынаулар. Беләм инде, беләм инде, бер дә ташламаслар мине. Бар бит әле туганнар. Рамил Гозәиров, Кукмара! Ләм бит җәүиткә Безгә килгәннәр артистларның иң шәбе. Бу кадәр шәп артистларны күргәнең юктыр әле. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады шул. Кара ничек утырганнар гармунчылар, җырчылар, шул җегетләр арасында иң чибәре Алсулар. Әллә килгәнсең әле? Аллага шөкер. Ала карга менеп бара, шаттыр-шыттыр ботакка. Җәвит абый, ничек түзә шушы кадәр кунакка? Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Шушма буе куе таллык сандугачлар сайраша, күңелләргә бигрәк рәхәт, Җәвиткә мин тамаша. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Һавадагы йолдызлар күк булсын шатлык бихисап, шаулап гөрләп Җәвиткә мин яшәсен иде озак. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Җырлыйм әле, җырлыйм әле, җырлыйм әле икене, җырламас идем икене, сез дусларым сөйкемле. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Безнең авыл шундый авыл, су ишелә ком ага. Безнең күрше Файзыл хакны кортлар тешли эт чага. Эх, алмагачлары. One, two, three. Уйна, дустым, гармоныңны, син матур уйнатасың, уйнатасың, җырлатасың, яшь күңел юатасың. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 берәр күп битсен дә бер. Җырла давай, Нияз! Алма булса шундый булсын, белсен бишкә бүләрлек. Дустан булса шундый булсын, Синең өчен түләрлек. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Бала мишкин, бала мишкин, бала мишкин кыска ки. Берне моннан, берне аннан, берне тегеннән дә сөй. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Болай итергә кирәк, болай итергә кирәк. Җәвит абыйга рәхмәт әйтеп кайтып китәргә кирәк. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Серледән дә серле айлы кичләр иде, хәтерлисең микән син дә ул чакны? Ярсу иде йөрәк бәхетләргә юрап, кабыздык без тәүге учакны. Шул минутлар безне тиң иткән, шул кичтә без вәгъдә бирешкән. Ай-ай-ай, эх, ул җәйнең киче әле генә төсле. Сиңа 17 яшь, ә мин 15-тә. Учагыбыз яна, җырлап инеш ага. Икәү булу безгә шундый килешә. Эх, ул җәйнең киче әле генә төсле. Сиңа 17 яшь, ә мин 15-тә. Учагыбыз яна, җырлап инеш ага. Икәү булу безгә шундый килешә. Күпме еллар узган, ә шул кичтә сыман без әле дә бергә икәү янәшә. Безнең өчен бәхет бәгърем диеп дәшеп, яшибез кебек бөчен. Күңелләрнең калган түрендә бергә, мондый кичләр була бер генә. Ай-ай-ай, эх, ул җәйнең киче әле генә төсле. Сиңа 17 яшь, ә мин 15-тә. Учагыбыз яна, җырлап инеш ага. Икәү булу безгә шундый килешә. киче әле генә төсле. Сиңа 17 яшь, ә мин 13тә. Учагыбыз яна, җырлап инеш ага. Икәү булу безгә шундый килешә. Эх, ул җәйнең киче әле генә төсле. Сиңа 17 яшь, ә мин 13тә. Учагыбыз яна, җырлап инеш ага. Икәү булу безгә шундый килешә. Алсу Фарахшина! Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар! Зур рәхмәт, вакыт табып, капка төбенә килгән өчен киләчәктә дә күркәм матур очрашулар насыйп булсын. Ә без тамашачылар сезне үлеп, өзелеп яратабыз. Пока-пока!